Bismillahirrahmanirrahim. Rahmeti ve merhameti şeksiz derecede keng bulgan Allah ismi bilen ihtibarınızga Başkırstan Tatarları Milli Medeni Avtonomiyasının medeni programmasının bugünkü çağrılışın sizlerge takdim etemiz. Assalamu alaikum gaziz simandaşlar. Biz sizni İhlas Meşitimizin televizyon studiyasında selamlayız. Köz mizgili, ko'ngillarda şiiriyat uyatadigan vaqt. Bizim büyük şairimiz Pushkin da kuzni yaratgan bit. To'qay da kuzga betaraf bo'lmagan. Gazizlerim, Başkırstan Tatarları Milli Medeni Avtonomiyası o'zining hizmetin köp qırılı etip gövdelendire. Ali yaz aylarında büyük To'qay günleri o'tkazildi. Abdullah To'qayning tug'an kuni ol bütün Türkiye dünyası için zor bayram. Endi To'qay moңнары konkursu ol Başkırtistan halkların, köp milletli Başkırtistan halkların birleştirişi matur bir şara. Bu şarada yıldan yıl seletli balalar katnaşa. Onların matur çıkışların karap sıklanabız. Onlar özleri de kileşekte şu başlayan matur işlerin devam edeler. Bu şara büyük köp balalarını birleştire, dostlaştıra. Onlarga kileşekке ışanış, ümit bire. Бүгінгі біздің педагогия университетінде бик матур сара То'qay моңнары деген конкурс өткәрелә. Монда бүтән бар республиканың татар телен укыган, өйрәнгән балалар үз иҗадын күрсәтергә теләйләр. Һәм без беләбез инде Абдулла То'qayның шигырьләре бүген күп телләрдә яңгырайсак, һәм бұл әлбәттә конкурсның менә иң төп әһәмиятелер дип уйлыйм, чөнки bizning fuqarolarında tillerdi o'stiruvga zo'r e'tibor berildi. Haligi kunda mana Kirov rayonida Tatarskiy воскресная школа deb ishlab keladi. Hamma fuqarolarında tag'la milliy maktablar ko'p, mana воскресный maktablar. Ham bu konkursning ahamiyati albatta zo'r, chunki To'qay mana haligi kunda 100 boatdan aşağı o'tуга qaramasdan uning ijodi, uning ixtiyar kişi әлі күндәле яшәгән яшь буынга алдағы көнгә өметләнеп, үз телен яратып, яшәргә менә мөмкинчелекләр бирә, өмет бирә. Анда мәктәп балалары, сабыйлар киң кылач алып катнаштылар. Һәм To'qayның әсәрләрен төрле телләрдә сөйләделәр. Мен инде миңа укытучы бирде йотларга. Мин әйдәгез, йотлай инде нәрсә булган. Yotlab ko'rayық, мен әйдәгіз дейді менде. Қазір сізге әзгені сөйлеп көрсетем енді. Теге Шүрәліні, Абдулла То'qay Шүрәлі поэмасынан үзік. Нәк Qozon ортында бардыр бір ауыл. Қырлайдылар, жырлағанда күйшін, тоқлар жырлайдылар. Әрше анда тұқмасында мен бір аз тұрған едім. Жерні өзмәс тырмалап, шешкен едім, ұрған едім. Ул авылның hiç unutmayım. Her yağa urman idi. Ул balon yeşil ülenler hetfeden yurgan idi. Zurma desen zur tügeldir. Boğul bik kişkine, halkının içken suyu bik kişkine, inişkine. Onda bik solkun ve bik ısı tügül. Urta hava. Jille oktunda isip, yağmur da oktunda var. Ormanada kıp Kızıl kura jilekte jirjilek, көз өшіп юңғанчы, хищексіз жиярсын бір шелек. Часто на траве лежал я и глядел на небеса. Грозные рачи мне казались беспредельные леса. Точно войны, стояли сосны, липы и дубы. Под сосной щавели мята, под березовые грибы. Сколько синих, желтых, красных там цветов переплелось, и от них благоухание в сладком воздухе лилось. Улетали, прилетали и садились мотыльки, будто с ними спор вступали и мерли лепестки. Птичий щебет, звонкий лепет раздавалось в тишине, и пронзительно веселье наполняли душу мне. Вик манаш, мирнам шыдрышты, мың гына ужашы көш, тұрыш ел маска. Суд пере, шияры вышку шықпыш, тыштел отдама сунарза, шынжын вашта куштара, орын шарға шынчажы, шордын тұқолаштыра. Рахмет. Бірінші Абдулла То'qayның әкияті менің үшін шүрәлі болды. Мен аны 4-ші класста сөйлеген едім конкурс үшін. Бүгін мен Водяная деген шиырны сөйледім.
Мин аны сөйләдем рус телендә һәм мине татар телендә авыррак көсәр шигырьләрен сөйләргә. Шунарга мин рус телен алам. Мин бу шигырьне алган юк елны ул мине бик ошады и ул шигырь мине ошады. Шуның белән, что мин алалам, мин ул малайны, шунда главный геройны үзем нителәм, уни алам. Миндә чыга аны уйнарга. Лето, жаркая погода, прыгнешь в речку, благодать. Любо мне нырять и плавать, воду головой бодать. Так играю, так ныряю, час, а то и полтора. Ну, теперь я освежился, одеваться мне пора. Вышел на берег, оделся, тихо было все кругом, пробираясь невольно в эту солнечной глуши. На мазки, зачем, не знаю, оглянулся я в тоске. Ведьма водяная появилась на доске. Косы влажные свои чешет ведьма над водой, и в руке ее сверкает яркий гребень золотой. Әлеге шигъри кичәдә гаиләдә ничек туган телен саклау, ничек туган телгә, шигърияткә мәхәббәт уяту турында шушы балаларның ата-аналарда үзләренең фикерләре белән уртаклашты. Ул ярата шигырьләр сөйләргә ярата. Шигырьләр сөйләргә ярата. Шуңа күрә инде күп конкурсларда катнаша. Менә бу конкурска инде уже былтыр әзерләгән идем. Былтыр үтмәде. Быел инде әлхәмдүлилләх менә үтте. Һәм инде менә катнашты. Шуңа күрә инде ул район күләмендә дә, школда, мәктәптә дә, безнең авылда. Шуннан инде менә республикага да чыгышлар ясарга йөри шулай, шигырьләр белән. Төрле телләрдә, татар телендә, урыс телендә, башкача төрле телләрдә. Инде аңа ошый сөйләргә үзенә. Без гаиләдә туган телдә генә сөйләшәбез. Алар 3 кыз үсәләр гаиләдә, саф татар телендә сөйләшәләр. Туган тел укытучысы буларак та инде һәм әни буларак та безнең андый алда мәсьәлә тормый татар телендә сөйләшергә, мен юкмы дигән. Без саф татар телендә сөйләшәбез һәм балаларны татар мәдәнияте белән, сәнгате белән кызыксынып үссеннәр дип, шулай итеп тәрбиялибез. Без Бүздәк районының Әмир авылыннан килдек. Гамле дөнья номинациясында катнаштык. Роберт Миңнуллинның Кайту шигырен сөйләдек. Роберт Миңнуллин, Кайту. Бу балачак илем, яшьлек илем. Яшел илем, нәни ватаным. Кояш булып мин шушында чыктым. Кояш булып монда батармын. Барда таныш, барда гади монда. Кешеләре гади, бер катлы. Урамнарда торрак, иләре дә. Шәһәрнеке түгел, бер катлы. Табигате тыйнак, таулары юк. Жейреп ятмый тауда үзәнлек. Үзәнсез дә гүзәл, хәер җирдә әллә ничә төрле гүзәллек. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, сезләрнең хәтер тартмагызга шундый мәгънәви ырлыклар саласым килә. Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының Тукай моңнары проекты ул һәр ел кабатланып киләчәк. Инде нәүбәттәге 2019 елның Тукай моңнары апрель айында үткәреләчәк. Тукай моңнарына килегез, бергәләшеп килегез, кабат-кабат килегез. Мәчет бәхет юлы. Мәчет пакланудыр. Мөмин мәчеткә йөрәген, күңелен, зиһенен бирәрәк керер. Мәчеткә кергәндә тәнен һәм рухын тазартыр. Мәчет мөмингә илаһи хузурның ишекләрен ача. Ул хузурга тик пакланганнар гына ирешерләр. Мөминне исә мәчет сафландырыр. Әүвәл гөнаһлары түгелер мәчеттә. Анда кергәннәрнең соңрак күңелләре рәхәтләнер, әхлаки зәгыйфлекләрдән алар котылырлар.
nihayet ышанычлы итеп, разый буларак, мәчеттән алган тәрбия белән Раббысының хузурына басар. Бүтін әхлі ислам жәмәғатыбыз иқтибарына, исеме исламның яшел байракларына алтын укалар белән язылган бүйек ислам галиме Мурадулла Рәмзи Әл-Минзеләви тормыш юлы һәм иҗатына багышланган халыкара фәнни-гамәли конференциядә катнашырга чакырабыз. Белегез ки, тарихны никадәр яхшы белсәгез, шул кадәр илаһиятче булырсыз. Конференция Русия мөселманнары үзәк диния нәзарәтенең 230 еллыгына багышлана. Тарихыбызның якты сәхифәләре 3 ноябрьдә Ихлас мәчете конференцияләр залында ачылачак. Зирәк зиһен, камил акыл, тулы иман әһелләребезне иртәнге сәгать 9-да кулаш ачып көтәбез. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Рахматы һәм мәрхәмәте безләргә шиксез дәрәҗәдә киң булган Аллаһ исеме белән. Бүген игътибарыгызга жаны чыкмыйча хылкы чыкмас дигән бер риваятка аңлатма шарх бирәчәкбез. Бер көн елга култыгында су бакасы иркенләп, рахатланып йөзеп йөргәндә каршысына шаян килеп чыга. Шаян димәк койрык очында зәһәр инәсе булган үрмәкүш тукымнарыннандыр. Бу шаян үрмәкүше елга тирән һәм киң булу сәбәпле елганың икенче ярына чыга алмыйча җәфалана икән, ә үзе шамасыз ашыга икән. Баканы күргәч, шаян үрмәкүше әйтте: "Эй бака аркадаш, зинһар мине елганың икенче тарафына аркамда алып чыгып куй әле" дип. Бака саф күңелле, изгелек сөючән: "Мин алып чыгып куяр идем дә синнән куркам, син миңа начарлык эшләрсең, мине чагарсың дип куркам" дип җавап бирә. Шуннан соң шаян үрмәкүше: "Эй бака бәгыр, зинһар мине алып чыгып куй, бик ялварам, мин синең аякларыңны, кулларыңны үбәм, мин дә сиңа изгелек, яхшылык эшләрмен, хатта нәсел-нәсәпләреңне, балаларыңны да төрле начарлыклардан саклармын" дип, нинди татлы матур сүзләр бар, барысында тезәдә тезә. Инде саф күңелле бака бу татлы сүзләргә ышанып, шаян үрмәкүшен үзенең аркасына утыртып, ярның икенче тарафына йөзеп тә чыгып та китә. Инде ярга чыгып җитим дигәндә, яр кыяларына басыр алдыннан шаян шаянлыгын итә. Ул үзенең койрык очында булган зәһәрле энәсен мескен баканың сыртына выжылдатып батырып та ала. Шуннан соң бака "ах" дип ыңгырашып, бу авырту, бу әрнешкә түзәлмичә үрмәкүштән читкәрәк китеп: "Ах, бу ни эшләвең? Ни өчен бу яхшылыгым өчен мондый начарлыкны миңа эшлисең? Ни өчен син дуслык, кардәшлеккә булай хыянат итәсең?" дип ыңгыраша, зарлана мескен. Шуннан соң шаян үрмәкүше булай ди: "Эй бака аркадаш, минем бу усаллыгым тумышымнан, минем табигатым шулай. Мин бу җүнсезлектән, бу усаллыктан һич ваз кичә алмадым, һич моны ташлый алмадым" диде. Газиз милләт, бу риваяттә шундый насихатлар бар. Моны ачыклаганда без шуларны күңелебезгә алырга тиеш. Борынгы бабаларыбыз булай дигәннәр: "Халыклы халкыннан ваз кичмәс, җаны чыкмыйча
холқы шықмас дегенлер. Көрәсіз, bu rivayette bizning için bik көп nasihatler var. Demek kişiler arasında da şunday şayan, urmakuş xılıqlı, urmakuş ruhlu kişiler var. Alarga yaxşılık işlesen, alar qara qarşı naşarlık işlevleri mümkün. Demek, mınday münasebetlerde bizlerge zirak zihinli, kamil akıllı, sizgir bulunu nasihat itedir bu makal. Bu cihetten Ali raziyallahu anhu Efendimiz bulay degen, eğer de birer kişiге yaxşılık işlesen, sen özüngni anın naşarlığından sakla, sen anırdan saklan deyip buyurgan. Görəsiz, demek, şayan urmakuş xılıqlı kişiler, alarga it, yaxşılık, köt, yavuzlık deyip de halkımız arasında taralgan bir makal var. Özünüzge mağlum, dinimiz İslam'da izgilik, yaxşılık işlev en zor, en büyük savaplı işlerden sanıla. Süykli Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu cihetten bulaydı. Seni izlemegen dostunu sen özün izlep tap. Senin yanına kelip halini bilmevşini sen özün barıp halin bil. Sana bulak getirmeseler, sen özün alıp barıp bir deyip buyura. Görəsiz, bu hadis-i şerifte kişiliklilik, tuğanlık, kardeşlik köprülerine bu kadar ehemmiyet birile. Çünkü mınday münasebet kişilerinin köngüllerin jılıta. Tağı da bir ikinci hadis-i şerifte süykli Peygamberimiz bulay buyura. Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La yuldagul mu'minu min juhrin ve ahidin merratayn. Şun Müslüman bir yılandan üzen iki mertebe şaktırmaz diyen. Bu hadis-i şerifke karaganda da kişiler elbette kişilerden kişiliklilikni rahim küteler. Hem dostlar da dostlarından yaxşılıkını küterler. Çünkü muhabbet, dostluk ol iki yaklı bulsağına devamlı bula. Özünüz anladığınız, özünüz işittiğiniz, saf gönüllü, saf ruhlu, izgilik siyüşen baka, bu şayan urmakuşun ikinci yarga çıkarıp koya, lakin onlardan kara karşı nindi yavuzluk, naşarlık ala. Hem mında tağıda bir ehemmiyetli nersakey var. Baka bu urmakuşke şul jirde, şul vakitte tiyişli dersini bire almadı. Çünkü şunday bir hikmet var. Vakitinde, oranında dürüstlükni, gadillikni yoklarga, hemen başkarıga kirek. Baka miskin urmakuşke yavuzlığı için bir cezanı bire almadı. Ama bir dürüst ders bire almadı. Özünüzge mağlum, bu dünya ol imtihan meydanı. Kişiler özlerine dostunu saylarga, ana öğrenirge, tecrübe eterge tiyiş. Kişinin gönlüne, dini inanışlarına göre dostluk köprülerini tüzüp, kardeşlik basmaların tüzürge tiyiş. Bütün ähli İslam cemaatimiz ihtibarına, ismi İslamның yeşil bayraklarına altın okalar bilen yazılgan büyük İslam galimi Muradullah Remzi Әл-Минзеләви turmuş yolu hem ijatına bağışlangan халыкара фәнни-гамәли конференцияда катнашырга чакырабыз. Белегез ки, тарихны никадәр яхшы белсәгез, шул кадәр илаһиятче булырсыз. Конференция Русия мөселманнары үзәк диния нәзарәтенең 230 еллыгына багышлана. Тарихыбызның якты сәхифәләре 3 ноябрьдә Ихлас мәчете конференцияләр залында ачылачак. Зирәк зиһен, камил акыл,
Тулы иман әһелләребезне иртәнге сәгать 9-да колач ачып көтәбез. Biz halkımızga ihlas bilen gamel kılık. Biz bu dünya konakları deyip dıkalar kılmaktabız. Hürmetli televizor karşılar, bizning bugungi chiqarilishimiz shushuning bilan tamam. Kelasi uchrashuvlarga qadar sog' bo'linglar.